Президент болсам, ең бірінші ширатта думаны қырып сібіріп, вис таратып, яңадан жиырайып, тырыш кішілерден, іштерге тілегі болған, өзгертірге тілегі болған кішілерден жиырайдым, екшілерден жиырайдым. Енді неше yıllar бойы biz devletini көтереміз, biz devletini тіглейтеміз, айтамыз деуші бош сөздерні, бош қоқ сөз сөйлеушілерні юққа шығарырайым бүтін үстінде. Бұл бір. Екіншіден, социаль структурада ішлеушілерінің барысына да ердем қолы созырға керек. Оқытушылар, медицина өлкәсі, инженерлар, ауыл қожалығы, һәм башқа структураларда ішлеушілерге ішлеуі қызық болсын үшін, ішлеуі табыш кетірсін үшін, ішлеуі ләззат кетірсін үшін бүтін шартларын да тудырыр едім. Яшьләргә килгәндә югары уку йортлары бушлай, уку бушлай, белем алу бушлай. Һәрбер милләткә зур игътибар һәм ихтирам булырга тиеш. Руслар малар беренче урында торучы, без татарлар Россиядә без икенче урында халык саны буенча, һәм башка милләтләр, һәрбер милләтнең үзенең культурасы, үзенең гореф-гадәтләре, үзенең теле бар. Һәм бу телне саклар өчен без барысында эшләргә тиеш. Президент иң мөһиме президент эшләргә тиеш бу әйберне. Зеленскийга килгәндә хуплыйм да, хупламыйм да. Чөнки хуплыйм бер яктан. Нәрсәгә? 95-95 квартал проекты белән алар күп кенә түрәләрне, күп кенә сәясәтчеләрне, дәүләтнең артка китешен, халыкның хурлауларны бөтенесен төрттүреп, түрәләрне мыскыл итеп, дәүләт хакимиятның эшчәнлеген мыскыл итеп, бик күп кенә кызыклы номерлар эшләделәр. Зеленский аны аңлый, проблемалар барлыгын аңлый, проблемалар барлыгын күрә. Тик бер ягы бар, хупламыйм дигән ягы, нинди генә сәнгать эшлеклесе булмасын, артистмы, җырчымы, юмористмы яки башкамы, алар сәясәткә кирип китәләр икән, кискен үзгәрәләр, бозылалар. Әгәр дә бу фактор Зеленскийны читләтеп үтсә, мин бик риза, ул миңа калса яхшы президент була алыр һәм Украина дәүләтен тиешле дәрәҗәгә күтәрә алыр иде. Мин президент булсам, мені сайласалар, но мин иң беренче чиратта біраз медицинаға игътибар берермін. Чөнки әле бер көнне генә больницага барырга туры килде. Үзегез беләсез инде, больницага барсак, обязательно безнең аякка нәрсә кигезәләр? Бахил. Чөнки шулай тиешле. Но иң кызыгы шунда, менә өйгә скорый чакыртырга туры килә. Ул врачлар килеп төшә. Неужели бахил киргә микән? Безнең өйдә неужели кадәр чиста түгел микән? Тапыр менә көтүдәге сыерлар кебек кирип китәләр. Әйнде Зеленскийга килгәндә, шулай ук безнең коллега, юморист, хуплыйммы, мин хупламыйммы, минем фикеренчә, хәзер заман шундый. Кем ничек булдырала, шулай булдыра. Мин бар тик уңышлар телим. Зеленский молодец. Менә ул бит Зеленскийга нәрсәгә? Мин белмим Зеленскийның теге нинди президент килеп чыганнардан. Но монда халыкның бүгенге шушы системага каршы менә шундый үзенең фикерен әйтә. Вот Зеленский ул шуның флагкны ул. Әйнде нәрсә эшли яшәгәннең, артында командалар, артында олигархлар тора. Шуңа күрә бу бүтәнчә дөньяда, менә шу Украинада, Россиядә дә шулай, наверное, ул ниндидер шундый протест бар бит инде. Үзебез күрәбез бит инде. Ничектер менә халык турында вроде уйлыйлар да шикелле. Шул вакытта халык ничектер шиктә калып бара һаман. Мин совет кешесе. Мин андагы бүтән яхшы әйберне алырым. Әйме. Һәм менә Россиядә булган инде яхшы әйберләрне калдырырым. Иң беренче генә әлбәттә халык мөнәфәгатьләрен кайгырту, бөтен политиклар шулай дияме. Әгәр мине сайласалар президент булып, инде үзем башта хатын-кыз ягыннан карыйм икән мин, бит хатын-кыз бу президентлар безнең алай юк. Хатын-кыз буларак мин иң беренче эш атнасын 7 көн, 5 көн түгел, бер генә көн ясар идем. Чөнки хатын-кызның эше булай да күп, иләр җыштырырга кирәк, бала карарга кирәк, инде ирләр эшләсеннәр. Үзем бер генә көн атна ясар идем. Бер бала тапканга да мать героиня бирер идем. Чөнки бала караулары инде бик шулайрак. Так, тагы нәрсә, бер бала тапканга сразу 1 миллион акча. Эшен тапсаң сразу 3 миллион, но претендует анарга только хатын-кыз, ирнең анарга эше булырга тиеш түгел. Ничек нормальный кызлар президентка сайлыйсызмы мине? Шул так, Зеленский буенча. Зеленский вообще юмор, хисле кеше бит инде ул, бит юморист, без аны теге телефильмнардан карап беләбез, барысы да юморлы, бөтен әйберне юмор белән ясый диргә кирәк. Шуңа күрә мин аны бик хуплыйм. Мин президент булып сайлансам, беренчедән үске киемне үзгәртерим. Президентка килешми бит була йөрергә. Аннары менә бу артистлар автобус юлы бар бит, А хәрефе белән.
Аны артистлар өчен бирерим. Чөнки хәзер кругом артистлар һәркем җырлый, һәркем юморит итә. Аннары Зеленский хуплыйм, молодец, кысылмаган җире юк. Барысын да сөйли, маташып карасын әле, вдруг получится. Мин президент булсам, менә шушы иң беренче эше итеп идеологияны кабул итер идем. Безнең элеккене теге мисал итеп куясым килми, әмма ләкин дәүләт җитәкчелегендә икенче улы кеше, зур кеше секретарь по идеологии иде. Менә идеологиясе юк, шуңа күрә күп кенә мәсьәләләр безнең шишелми. Зеленский артист булгач, нәрсәдер булса да өмет итә инде халык. Менә бу олигархлар килгәнче, байлык талап ятканчы, ичмасам шушы артистка булсын инде, аның белән яшәп карыйк инде дип аптыраганнан. Чөнки бу өметсезлектән килеп чыга торган әйбер. Зеленский шул ук артист кеше, бәлки җайлап җибәрер, ләкин өметем юк аннан. Чөнки аны буачаклар, аны кысачаклар.